Ауылда ничек сөйләшәсез, шулай сөйләгез. Без аңларабыз. Да, мишәр Bizde тел. вот basma teler, pişeldiği betmiler. Вот nazik platokka. Наматникалар, мужиклар кыналга эргәннәр. Барысы да кынавал булган. Таягын тарта, алаша утыра да iyi була. И бир телмиде. Азида апа, нәрсә укыттыгыз? Так-то язык овед, но Татар телеме? бывший. Татар Я теле. бывший. Татар теле. И это много лет не работала. Мектебе bizni yaptılar 12. yılını. Мектебегез ничәнче елны ачылган? Bizning mektep после революции, наверное, сразу açılgan. Bizning mektepke yerigenler türlü avullardan elde Rusları, вот Мачказердан yerigenler, Dubyonka'dan, Kaçkuru'dan. И bir нәрсәгә дә куймаганнар, аты пешкоммы, барып автобустамы, газельме кирәк. Хәзергеләргә шулай кирәк. Менә бит 50 алан булган мәктәпне япканнар да куйганнар. Япканнар, потому что кем дә безнең өчен не заступился, юк иде шундый. Ну, Исада 30 идеме калдырганнар. Вот, ниде дә ничего. Тауладамы тоже япкалар. Да, Кривозерьяда, наверное, япкалары келәгән. Язак та салган булганнар. Но халык кем дә бирмәгәннәр үзгә мәктәпкә. Анда усал халыкты. Вот молодцы. Алар отстояли, а без юк. Безне төрле яктан басалар. Без укыганда класслар. Без подчиняемся. 31 иде безнең класста. Бездән старшылар 32. Ул әтеләйде поселка. И вот безнең авыл инешнең теге ягы 60-нчы елларда, 50-нчы елларда алар кушыла булган, даже Мачказер белән почти вот шулай. Шундый көп население булган. А сезне менә бу урам Семипалата дип атала. Бу, Менә галай. Семипалатымы? 7 палат, может, 7 генә ызба булгандыр. Шулай. Вот чын историясы каяда язмаган. Вот Семипалаты әтеле. Барында чисти татар телендә чөк күрәтелә иде урам. Бебек. Хәзер инде андый сүзләр бездә әзәйде инде. Сөйлиләр үзгәрәк телдә инде. Безнең бабакайлар уже чистыйрак татар телендә сөйләгәннәр. Вот постепенно безнең урыс сүзләре көбәйеп кушыла бара, мукшы сүзләре дә бар. Безнең телебез ни? Каждый авылда үзенчәрәк сөйлиләр. Ничек бу музей возник? То, что мин мәктәптә эшләгәндә инде җыя башлаган идем төрле экспонатлар укучылар белән. Укучылар да китерде, авылдашлар да. 2003 елны инде директор школы. Ул бирде бер бүлмә, кечкенә генә музей возник. 12 елны безнең мәктәпне яптылар. Аннан мин Ничә алан калды? Бар иде 12 бар года. иде. Бер 50 О, зур мәктәп иде. 50-гә. Әле инде япмыйлар андыйларында. Яптылар инде көптән 12 елны. И мин йөрдем руководствога, чтобы шунда кечкенә музей хотя бы безнең культураны сохранить. Без Думёнка районында бер генә татар авылы, Ламат авылы. Шуңа күрә мин тырышам культурабызны да сакларга инде шул әйберләрне, борынгы әйберләрне сакларга. Хәзер ничек яшь поколение керә дә музейга. Алар белмиләр нинди бу предмет, ни ул кирәклеген белмиләр. Вот теге музейда бар иде примус. Мин күрсәтә идем. Вот бу газовая плита. Алар шаккатып карап торалар. Ничек бу газовая плита булсын, шундый примус. Вот җәен халык шунарда аш пешергәннәр, керосин салып. Все это вот история. Әдәгез бер кызыклырак предметларны безгә күрсәтегез. Вот маятлагыч савыт. Шунарда маятлаганнар, аның ручкасы бар. Эстея була торган булган. Вот. Сепаратор кебек. Әйләндереп. Май атлана. Каймакны майга. Да. Сепарат әндәсет. Бу бире куйының арчыганнар төрле кырмалаудан, төрле мусордан. Күрәсезме, нинди элкеге
матур халык булган, ничек умельцы вот, резали по дереву. Бер тешедә сынмаган була әтергә берсе сынмаган. Берсегә бездә бар шундый станок әтием. Бу кизак суга торган әйбергә ошашлы. Кизак суга торганнар киңрәк булган. Безгә вот шундый как бы достался. Кизак нәрсә икәнне беләсезме? Беләсез. Аңгара, кирпич. Ул для кирпич түгел, для топлива. Бу кирпич суга торган. Ә ул кизакныкы зорлак әзгенә була. Ул как бы для топлива салам белән сыерның. Сырныкын, атныкын. Атныкы еще да лучше. Шуны. Тагын нәрсә күрсәтим. Тагын вот шундый комган бар, борынгы бу джис комганы. Да, синен күрнә. Бу борынгы комган. Тагын вот шундый кәрҗиннәр, кәрҗин. Моны инде минемчә тагып йөргәннәр эшкә баручылар, кырда эшләүчеләр. Ни өчен ул шундый ябыла торган? Аны бит калдырганнар басуның ычында, ары куйганнар азыкларын, бәлки сеттер, икмәгендер, и чтобы каргалар ниләр ашкышлар ябып куя булганнар. Моның таккычы бар, җиттән шулай радикуль кебек тагып биргәннәр моны. Әлдә бер кулыңда бит сәнәкме, матыйгамы, нәрсәдер, орудие труда. Вот шуннан бу как радикуль кебек йөрткәннәр. Әл берәүдә түгел. Ике. Комплект. Да. Вот теле прялка, ул более-менее усовершенствованный. Тегесе вон каба гына теле. Аны утырып йонерлиләр. Монарга ничектер вот әйләндереп, и монда ни педаль белән басып әйләндерәләр бу якта педаль. Вот шулай басып. Ничектер более усовершенствованный. Татарчада прялкамы? Менә каба нидер? Каба. Вот шул каба как раз вот утырып йонерли торган. Бу бүтән шул станок инде, шул каба. Юк, бу вот айрым, бусы айрым. Бусына үзенә ничектер вставлялась вот йон и ничектер йерли булганнар. Ә вот инде готовые нитки, вот бу инде йерләгән, чукка, чернала, вот бу инде монардан бәйлисең носкилар, Носкидер, бияләйләр, ыркачалар мәтәсездә. Рукавча ул рукавица, варик. Вариклар. Вот шундый хәл. Йонерләгештер инде ничек булса. О, йонерләгеч. Вот төрле всевозможные бизмәннәр, весы, төрлеләр алар. Булар инде байлар, купецлар, кибетчеләр кулланганнар. Магазиннары булганны, лаукалга, безнеңчә лаука әтелә. Илке лаукалар, зданиялар калманмы? Юк, андый нәрсә. Сүткәннәрме? Калмады. Сезнең исегездә бармы? Юк, уже юк. Уже юкмы? Мин как бы яшерәк булам для этого. Ну, то, что вот картлар сөйләвенчә, ничек килә булганнар, магазин булган, тирмән лаукасы булган, тирмән янында. Тирмән дә булган, тирмән янында лаукалар булган. Оны үлчәгәннәр. Onlar үлчәгәннәр төрлесен, крупасын да, барын да үлчәгәннәр. Тагын вот шул предметны инде белә торгансыз. Беләк, калак. Валек для стирки белья, да, и не служила как утюгом. Утюгурно надо, шулай, например, киемне черный булганнар и катать итә булганнар, әлдә утлау өстендә шулай, чтобы разгладить. Калак тоже старинная вещь. Тагын нәрсә икән күрсәтергә. Утюглар, вот ике төрле утюг миндә бар. Аларга көмер утюгы, кызыл көмерләрне печтән тииләр и утюглыйлар. Шул угольләр качан уже суына
все, и дальше утюклый алмайсың. Хәзер вот современный кешеләргә тоже ланнарга күрсәтәм дә шаккаталар мәтәммә тотып багыз, удобнымы мондый утюг белән утюгларга. Кемере кызгаштарды заксылар. Вот шахтер лампасы, ул Шахтер лампасы шахтерларда булганмы авылда? Авылда булмаганда инде каяндыр бирделәр миңа шул лампаны. Китерделәр. Ну, может, кимдир кайткан. Ну, да, наверное. Дан Вот. башташ. Бастан. Бу не, как бы редкость, не везде вот шундай лампа күрергә була. Тагын. Шүлмәкләр. Чүлмәк, да, чүлмәкләр вот ясаганнардыр да, потому что һәр берсендә булган ары сөт салалар, сөт суык тора, илки холодильниклар булмаган. Вот сөтләрне, майларны шунда саклаганнар әтием инде. Уграпка да төшерә булганнар да. Ырчык. Бу ырчыклар да, Ырчык. ширле ырчыклар. Ис авылда ырчак дип әйтәләр. Да, шунда ырчык. Между прочим, Исаның сөйләме безнекенә килә төшә. Киләме? Вот акшанда сүләр шалай шанды, анда Исада шундый, шулай бит. Бездә дә шандый дип әйтәләр. Шундый. Да. Мне кажется, шулай. Отличается. Налар инде культурныйрак сөйләшкәннәрдер. Kübüse Ulyanskiyalarına Zasuroy kile bizdenkeller. Кованные вилы. Вот илке кузница булган, кузницада вот шундый кованный әйберләр ясаганнар. И вот анда әзгенә күренә мастерлар нинди булса да рисунок, үз рисуногын калдыра булганнар. Да укып буламы моны? Укырга теге ул нәре узор кебек ясаган. Узормы? Узор. Вот шундый сәнәтләр. Аннан вот күрәсез мондый чиләкләр, наверное, бу бадиялар илке булганнар, шундый зур чиләкләр. Вот бадияныкі бу тыткычы, сабы. Тыткыч, саб. Инде ураклар. Дага. Теге дага да Сездә ничек? Tabii. тага без әйтәбез. Тага? Та белән. Tabii. Тага, да. Çabata. Да, вот шундый шыклар, ланнарга күрсәтәм дә шаккаталар. Шундый шыклар. Там удобнылармы, бикме? Булар белән яхшымы кагырга? Җиңелме? Шундый шыклар интересно. Вот чабаталарыбыз бер генә, к сожалению. Вот в таком состоянии вот шундый чабаталарыбыз бар. Ул мукшылар ясадылар микән? Или үзе Вот инде авылда? әтәлмин, безнең бит авылда базар булган әлдә, и Терлияктан урыс мукшы безнең авылга базарга йөргәннәр. Вот монда ерак тигел перекресток, анда Инеж янында сыңар канат әтелә булган. Урамыбыз бер яклы гына, ул сыңар канат әтелә. Шул сыңар канатка Терлияктан мукшылар йөри булганнар. Алар винекләр дә китерә булганнар, капысталарын, кыярларын татарларга сата булганнар. И кем анда кызау үргән, кем каржин үргән, барысында вот умельцы, что умели, алар үз куллары белән ясаган әйберләрне сата булганнар. И вот шундый чабаталар. Чабаталар илки терле булган. Например, в распутицу качан инде яз башы җитә, бәлчекләр җитә. Бире колодкалар куя булганнар. Колодкада йөриләр, что как на каблуках, что почаранмаска. Вот шулай. Вот киянтә кечкенә бу нәрне ланнарга ясалган. Безнең авылыбызда бик күп чишмәләр, бер 6 чишмәбез бар, вот анда картинкалар бар. Вот и безнең урамда илке барысы да киянтә белән йөргәннәр суга. Хәзер киләләр машинада. Машиналарда алып китәләр Саранскига, Чамсинкага. Шундый тәмле сума. Да, суыбыз тәмле. Бәркис чишмәсе как раз безгә бик якын. Хәзер ул мондай не выглядит, ә без аны быелмы, теге елны ясадык по-другому. Халыктан акча җыйдык и аны куйдык. Ничек әйтелер? Юк.
Куясың шундай программага, яннан ул Самовложение. самообложениега куйдык да, и ул 4 катка как бы мендебиздин акчабыз. И вместо 20 тысяч, например, 100 тысяч календи. И вот шунарга алдык материал и яңыдан. Беркис исеме бик кызык. Беркиз ул не тырган семья, Беркизлар семьясы. Ул инде Чишмеге иң якын тырган семья. И вот, например, кая барасың? Беркиз кизләвенә барам, как бы Беркизләр рядом, но алар инде аны карап та торганнардыр, шул кизләвенә. То кушамат инде алай. Ухаживать иткәннәрдер. Кушамат Может, фамилияга фамилиясы. күчкән икән. Может, фамилиясы. Фамилия. Нет, может, кушамат шулай Беркиз кизләве. Ә хәзер без шунда иң якын шул кизләүгә могут безнең атны кушсыннар. Ничә кат ремонт Вот бирде. безнеке не Әйдә, әйдәгез киемнәрне багабыз. Искечә ничек киенгәннәр халык. Киемнәр бик күп. дигәндәрен монда чын Бу борынгы бәйрәм киемнәре булар. Һәммәсе дә. да выступать итәйделәр шул киемнәрдән кызлар йөрләйделәр. Вот шул инде похоже татарскийга. Булар инде бик борынгы тегелләр, современный ратлар. Ну монда инде иске образецларга карап ясаганнардыр. Да, наверное, вот шусы. Моны миңа тоже бүләк иттеләр. Коллегаларым качан килделәр бире экскурсияга. Әнәк монда берсе шәл дигән, берсе басма. Мен инде урысча да язам, татарча да. Басма ул как бы татарча. Басма ул теге рисунклы. Бездә вот басма әтәләр. Шәл дип әйтмиләр. Вот нәзик платокка әтәбез басма. Например, мин басма Ну, бәлим. потому что рисунок басылган, Да, шуңадыр. басма бәлим. Вот шәл инде ул как бы зорлак шәл, Да, с кистями. вот Кышка, инде. йылыга, Ул инде шәл әтелә. Камзул, камзол. камзул дип әтәбез. Без ламатча шулай камзул дип әтәбез. Бу калфак әтелә. О, сездә калфак булганмы? Калфак дип әтелә. Ул не этот шундый. Шундыймы? Да, бик матур. Искедән калганмы? Юк, бу современный. Современный. Мен Казаннан үзем китергән идем. Мондый калфаклар вот анда бар. Алар тоже, конечно, А мужикларныкы ничек атала? Не бу? түбәтәй, Түбәтәй. түбәтәйка, түбәтәйка Кәпәч дип- тегелме? Кәпәч дип тә әтәләр. Кәпәч тегелме? Вот калфак борынгырак инде. Вот бу чын ламатский инде. Зорыны. Бу тешен мин алыштырдым, потому что мин юдым да аны, ул испортить ителде. И аннан вот бу современныйны тегеп куйдым шулай. Бу зоры чын борынгы. Бу калфак әтелә. Вот шкатулка. Вот борынгы шкатулка. Моны үзләре ясаганнар. Лучше это караницамы? Моны инде бирделәр. Bu уже 19 гасыр язуы bu. 19 гасыр қолъязбасы bu. Вот шундай украшение женское. Браслет мы булган шундай. Орденмы? Медаль. Моны мин куйдым. Фронтовик. Баяндырланып. Да bu arap тілі. Ya туганда тоже arap тілі кете. Бу әйбер менә чётки дип урысча әйтәбез. Татарча ничек? Тиспе. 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 Бездә вот бу әнинеке сакланган. Монарга вот 1-2 ел бардыр. О, нидән ясалган? Ой, Икән? тешләрдән ясалган. Бу хурмадан ясалган. Безнең хурматлы Вот, финик. Финик. Финик тишинне. Татарча без әйтәбез хирмә. Хөрмә. Хирмәдән, хирмә тешеннән ясалган. Bu Ana Meryem neye düşüşlerinde. Orta Asya'da olduydu. Kısa. Менә бик борынгы сөлгеләр монда. Сездә сөлгеме әйтелә? Да, Сергей. Тас Сергей или Себергеч әйтәбез. Себергеч. Себергеч. Без әйтәбез Себергеч. Акционнарда әйтәләр езлек. Да, вот йезлек дип әйтәләр. Йезлек. Езлек. Йезлек. Езерчин. Бит йезлек, кул йезлек. Да.
Вот хаба. Булар бурынгылары вот. Хала киле без, киле. Киле ул шул үзене Bu kile. бу. Stuplar. Kile А сабы. Kazandan kile sap Bu deydiler. saban ertenin içi. Скорее, Kazandan kile sap deydiler. О, тагын бер инструментлар бар бит. Вот bu ne? Әтемінде керек. Мында арыш икмәге пешерә булганнар. Бире сибәләр утырыплар. Өстенә арыш икмәге куялар круглыйны. Аны пич астына куялар. Илке ягалар пичне. Мында инде кала күмерләре, шул сүнә торган күмерләр өстенә әпәйне салалар. Аннан шулай кире алалар дистают. Вот bu suba kaçetle. Вот старинная вещь. Вот планнергатен был первый комбайн. Так ведь? Потому что этим выбивали зерно. Келтелерni Шулай сугалар. әйләндерәләр бу. И келтәләрдән Да инде зерноны төшерәләр. оякка кулга эләксә инде авырттыра торгандыр. Да. Ни кирәк? Бәлки сугышырга да иреткәннәрдер шуны. В смысле, между собой. Varudiye. Kürsete. Kim de bilmiyor. Bu peçenelendiriге Pakoslarını варашить. güzelendire var. Bıçağını. Булай да була. Этот шулай да, наверное. Yok, değil. Только вот Шулай. güzelendire var. Pakosunu kütere var. Табагач күрәм. Ухват. Якка. Ухват бездә дә ухват. Кучарка бездә дә кучарка. Bunu çağırıp Rafik sen çay koydun mu? Onda Şey su- koydum su- da tavuşa metemli. Permanent var. Oldu mu? Әле ызбаларда бу elde бар теге, саклыйлар теге истәлек кебек. Әле Кайберләре бар. Пичләр инде Мунча пичләрен, наверное, бутыйлар шуның белән. не карита русчасы татарча. Тарчасы. Ничек икән? Шулай. Leğen tübül indi bu. Юк. Бу крип атырган. Мин бер әбидә күрдем, ничек ул он иләп киргезә әлдә шунарда. Представляете, ну пара бер түлдә инде ул әби. Ну лет 5 тому назад шунарда күрдем, он иләп китерә. Бәлки аз гына зорлаптыр аны күр. Әлдә дә пользовалась. Дальше белмәстән монда капустамы тапаганнар өстендә. Капуста тапарга. Ай, бу карита түгел тогда. Инде Мында капуста никак невозможно. Установить тонкий след. Бәлки ул булгандыр, нирәктер, может ашалып беткәндер инде. Или шунда ясаганнар. Нигәдер ясаганнар шундый. Теге комнатада. әйдәгез. Бөтен нәрсәне шунда куя булганнар. Икмәкләрен дә, бирәле чәй шәкәрен, ланшак киләдә шәкәр. Шуннан балалардан нәнәләре күрмәгәндә семьяның шәкәре сакланган. Юза белгәннәрдер. Шәкәр алмасыннар дип. Борынгы кызау. Монардан да тоже асып биргәннәр, наверное, беләчәгә асып. Ниндидер нишләргә буламын, bilmiyorum. Ни дә булса сата йөргәннәрдер. Бәлки ул шулай асып биргәннәр. Каз утырта торган, алар мондай ук биек түгел, алар киңрәк тә шулай тарырак ясаган. Тагын бер киле. Да, тагын бер киле бусы үзгәрәк формалы. Да. Вот хәзер инде бездә бер ат та калмады. Вот атның тәгәрмәче дә ул да экспонатка әйләнә. Вот старинный предмет бик. Вот бу ламатча теле күбәләк. Күбәләк. Шул белән хәтим инде пользовать ителгәннәр. До войны да, наверное, после войны да, потому что халык ирләр калмаган, хатын-кыз да шунарда су калаганнар. Ни? Бәрәңге чәчкәннәр, чәчкәгә, ярырга яраган, тартып иреткәннәр, алаша булмаганда.
Берсе моннан тота, икенчесе алдынан тарта. Бу атлар җигә торган түгел инде. Ну да, легкий ул, потому что шуннан әтелә дә күбәләк. Күбәләк әтелгән безнең ламатта. Камытлар. Да, амыт. Дугасы. Бу камыт белән дуга. Амыт, әтегесе дугасы. Бу безнең ветераннарыбыз. Югарыда нинди ламат тазбалар булган. Он До войны. Отанда салам башлылар. Он уртада сельсоветыбыз иде. Вот физкультура урогында мастерские иде. Деревянный зданиялар шунда. Учениклар Бу здание качан салынган? кайсы бит бума? Бу 80-нче елны. фамилиялар бик кызык. Куренков. Да. Исхак Валиулович укытучы булып ташлады. Войнага текевленген булган. Әйпеләннән килмәгән, войнадан соң 1 елдан соң килгән. Хатыны иргә чыккан инде. Үзгә ергә чыккан. Ул пленга эләккән. Безнең урамда иде вата Кәлимулла Тиминдяров. Ул срочный службада булган, войнада уже сержантом. Весь войнаны үткән, и японскийны да үткән. Манчжурияда да булган. 60-летиедә әлдә исемнәр бар иде. Да. Вот булар учительләр барысы да ветераннар. Шул тики ирләр иде монда учительләр. Бар да үзебезнеке почти булганнар. Раскулачивание елларда Ламатның, инде зажиточный хозяиннарның с баларын районга затканнар, административный зданиялар ясаганнар. Үзләрен Казахстанга, Средняя Азияга затканнар. Раскулачивание. Булган 2 сыеры, 2 аты, ул инде кулага тилгән инде шул. Разиданың вата әтиенең 2 браты, каядыр киткәннәр. И даже белмәгәннәр дә. Минем бабакай 7 яшьтән сукыр булган, аны муллага биргәннәр, суфи әткәннәр. Типа инде ни. Ул рәнгән Коръәнне наизусть. Качан муллаларны раскулачивать итеп барысын да затканнар, ул авылда йөргән мулла. Палка белән 5 авылны белә булган кем куя торганын. Билек күмәргә кирәк, укырга кирәк. Группа инвалид, и килгәннәр анада нестәдер инде вроде типа раскулачивать. Аны да раскулачиттеләр. Вакымды. Раскулачивать итәлмәгәннәр, аныкі чөбедә юк. Безнең авылдан да Абдулла Кротов дигән бар иде, теге йырчы. Да ишеткәнем Ишеткән бармы? Айткай сөйли иде бабакай, кешеләр белән дөрес, Китайга җитә булган, чәй китерә булган, китереп сата булган. Да, Рузаев Карков, төште 1 ел бара. Алай авыл бай булган инде алайса. Да, у когда 1 ел. Ну, авылда как обычно инде байраклар да булган, Ярлылар да булган. ярлылар обязательно булган. Безлошадный, Кайсы- бескоровный. Эшләнмәгән, байга җирен биргән. Уларның бурычланган, ул тагын да ярлыланган. Ә инде бай инде наоборот ярлыларны яллаган да эшләткән. Ну, әйтмәскә, чтобы инде бик бай булган инде кемдер. Берсенең вот лавкасы булган, берсенең нәрсәләр тирмәне булган. Вот шулай торганнар, кемнең кузницасы булган. Ламатныкылар мужиклар кынавалга йөргәннәр, барысы да кынавал булганнар. Минем айткай тоже йөри иде вот нигә. Тамбовская область, Маршанский район, аныкы бер кусты инде. Ничә авыл аныкы йөреп чыга, даже айлап йөргән авылларда. Кышын эш юктыр, даже колхоз булган. Мин вот кичкенә идем, уже кышын йөрли иде. Язын инде колхозда эш бар, ә кышын каждыйына эш юктыр. Китәләр шундыйлар кынавалга. Атлар бит йорт сайын булганнар, аларны лечить итәргә кирәктер. Анда дагалар кагарга
Ну, юг дагалар кагучы ул не. Канавал андыга кирмейме? Ул кузнец ише, а бу Кузнец ише. канавал ул лечить итүче инде. Доктор. Бет врач кебек инде. Ну, аның ниндидер специальный справкасы бар иде, что он может анда Ну, лечить. справканы инде сельсовет бирәдер. Юк, Сұраса. каянdır сельсоветтан тегел алган справка. Околам жерден. Иначе милиция туктата да, если справкасы yok, синнәк себерләйресен, син уже ниндидер не бомж кебек инде була инде. Официальный справкасы бар тегенде ул как предприниматель кебек инде. Канавал бит ул не сүзләр ничек китә. Ул алашаны атына ега белгән. Хәзер совсем үзгәренчә егалар. Ә вот айткайлар ниндидер принцип аларныкы, арт аягын бәли, арт аягын тарта, алаша утыра да егыла. И бир телмиде.